Илфар хәзрәт, тагын бер сорау биреп китәсем килә, менә вәсвәсәгә бирелү. Ул нәрсә ул? Һәм менә шайтан безне адым саен кытыртып тора. Менә шайтанның шушы вәсвәсәсенә бирелмәс өчен нәрсә эшләргә тиешбез? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләреннән сахабалар да сораганнар. Ул вәсвәсә безгә генә кагылмый, әйме безгә кадәр яшәгән халыкларга да, сахабаларга да хәтта инде аларга да шайтан килгән, аларны да кытырткан бит инде. Пәйгамбәрбездән сорагач, "Я Расулалла, менә фитнәләр дә күп бит инде, вәсвәсә дә бик күбәя бит инде, әйме. Ничек итеп саклана алабызың, котыла алабызың" дигәчтен, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре "Минем Коръаныма һәм сөннәтемә ябышыгыз" дип әйтте. Һәм икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Шайтан вәсвәсә кылырга әгәр дә сезгә җыенса, шуны сизсәгез, аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим" дип Аллаһ Тәгаләне искә алыгыз диде. Ягъни менә тәгавүзегезне әйтегез дип әйтә. Һәм шулай бик хәерле дугалардан ул да булса Фалак белән Нас сүрәсе. Фалак белән Нас сүрәсе дә бик ярдәм итә. Шуңа күрә менә йөргәндә дә, караганда да, ниткәндә дә әйме бик игътибарлы булып шушы "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим" дип менә күңелгә керә башлады икән, менә ниндидер бер шушы вәсвәсә әйме тыйла башлады икән, үзебезне кулга алып тәгавүз кылырга кирәк. "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим" дип һәм шулай ук "Астагфирулла" дип тәүбә кылырга да кирәк. Чөнки менә шушы истигъфара белән иншааллаһ тәала гөнаһларыбыз да китә, һәм бәлаләр дә китә, Алла биргән булса. Һәм инде Фалак белән Нас сүрәсен укырга киңәш итәбез. Бик зур рәхмәт хәзрәт, бик файдалы киңәшләр булды. Рәхмәт.